Hayırlı erте Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов. Безнең бүгенге чыгарылышта. Ни чәчсәң шуны урырсың. Актанышта чәчүлек орлыкның сыйфатын тикшерәләр. Талантларга мәйдан киң. Собада мәдәният хезмәткәрләре көнен зурлап билгеләп үттеләр. Туган телләр елы берләштерә. Бөгелмә районында этно-мәдәни маршрут дигән яңа проектны башлап җибәрделәр. Актаныш районы орлыкчылык инспекциясе лабораториясендә бу көннәрдә чын мәгънәсендә урак өсте чәчүлек орлыкның сыйфатын тикшерәләр. Орлыкларның ничек кышлаулары энә күзеннән үткәрелә. Алдыңғы хуҗалыклары гыйнвар айында ук инде будай арпасылы, кукуруз орлыкларының сыйфатын тикшерткәннәр. Һәр культура үзенчәлекле. Агрономнар орлыкларны термостатларда, ягъни махсус суыткыч шкафларда билгеле бер температурада үстереп карый. Кайсын кәгазьдә, кайсын кымда шыттыралар. Әйтик, ташкыр һәм шәшәр хуҗалыкларына китерелгән җитен орлыгын 20 градус җылылыкта үстереп караганнар. Нәтиҗәсе яхшы. Хуҗалыктан килгән семенаны һәрбер партия семенасын балетіңға тексерәріз. Олардың әмір жүз термостаттар қойып 20 градуста өршетіп, 7 күннен 8-ші күнге біз аны өршеттерін қараймыз бинокулярдан. Район авыл хуҗалыгы идарәсе белән берлектә авыл хуҗалыгы үзәгенең Актаныш районы бүлеге бер юлы 2 семинар уку оештырды. Беренчесе хуҗалык җитәкчеләре өчен булса, икенчесе агрономнар орлык эшкәртү өчен җаваплы белгечләр өчен. Семинар киңәшмә баша хуҗалыгында уза. Быел уже хуҗалыкларга телефон агрономга бирдек. Экспертиза нәтиҗәсе буенча без документ бирәбез. Документка да инде язабыз. Нинди тәэсир итү мәддәсе булган, нинди препарат белән эшләргә кирәк икәнен, уже рекомендацияләрне биреп, уже документларны язып бирәбез. Фитоэкспертиза орлыкның сыйфатын, тикшерүшен, авыруларга бирешүчәнлеген ачыклый. Авыру булган очракта диагноз куела. Орлыкларда тере организм кебек. Авыруның башлангыч формасын биологик препаратлар белән дә җигеп була. Катлануга китсә химик препаратлар кирәк. Соңгы елларда орлыкны биологик препаратлар белән эшкәртеп чәчү технологиясе гамәлгә керде. Булай эшләгәндә туфрактагы микроблар юкка чыга. Тиешле стандарт буенча куелган термостатлар бар. Термостат менән 20 градуска чакынсы эшли. Менән 30 градус переменныйда 20-30-га. Бөтен түгә киткәндә 20-га калдырып, иртәгә 8 сәгатькә 30 градуска куеп алам. Фитоэкспертиза нәтиҗәләре буенча хуҗалыкларга белешмә документ, алда орлыкларны эшкәртү өчен киңәшләр бирелә. Былтыр уртача 1 гектар мәйдан чәчүлек җиргә 75 килодан артык ашлама кертелгән. Быел 85 килограмм азотлы, фосфорлы, калийлы ашлама кертү бурычы куелды. Фарис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Актаныш районы мәгълүмат үзәге. Бүген мәдәният хезмәткәрләре көне. Мәдәният халыкның рухи куәтен, сәләтен, зәвыгын күрсәтүче көзге. Ул матурлыкка хезмәт итә, күңелне савыктыра. Мәдәниятне үстерү өлкәсендә Саба районы Казаннан гына калыша дип бәяли Мәдәният министрлыгы белгечләре. Сабадан хәбәрчебез Ләлә Зәйнуллина репортажы. Халыкка бәйрәмне гадәттә Саба мәдәният бүлеге хезмәткәрләре оештыра. Ә бүген алар үзләре тамашачы. Залда мәдәният йорты мөдирләре, музыка укытучылары, китапханәчеләр, республиканың танылган артистлары, иҗат коллективлары аларга бәйрәм концерты күрсәтте. Бүләкләре дә фидакар хезмәтләре өчен. Узган ел бөтенебез белгәнчә бу коронавирус белән зур проблемалар барлыкка килгән. Сез сынмадыгыз, халык белән эшне матурак итеп эшләп, яңа төрдә, онлайнда, бүтән төрләрендә дә, бөтен дөнья алдында үзегезне күрсәтә белдегез. 4-нче номер филиалы Олонурка авыл китапханәсе белән. Система муниципаль бюджет учреждений, самоуправленческого номер филиала.
Соба районы мәдәният өлкәсе эшчәнлегенең кайсы гына тармагын алсаң да үрнәк итеп куярлык дип бәяли Республика мәдәният министрлыгы белгечләре. Биредә бөтен шартлар тудырылган. Районда мәдәният илкүләм проект тыксаларында Соба балалар сәнгать мәктәбе музыка уен кораллары, җиһазлар белән тәэмин ителгән. Шәмәрдән мәдәният йортында уен кораллары өчен аерым махсус бүлмә эшләнелгән. Узган ел районда 22 мәдәният йорты төзекләндерелгән. Татар икшермәсе клубы иң яхшы авыл клубы номинациясендә җиңеп 100 мең сумлык грант откан. Быел Крәнле авылында 50 урынга исәпләнгән авыл клубы сатышта 300 тамашачы сыйышлы мәдәният йорты төзелә башлаган. Мәдәният хезмәткәренең бер авыр ягы бар. Алар эш сәгате белән генә эшли алмый. Алар энтузиаст булырга тиеш. Чөнки мин иртәрәк килдем дип иртә кайтып китә алмый ул. Соңарак калып кайттым дип икенче көнне соңарак калып килә алмый. Минем оң колым китапханәчем Вәсилә Шайхулловна бар. Аның белән үткәргән чаралар барысы да үзенчәлекле. Быел да алар алдында зур бурычлар тора. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында зур чаралар оештыру планлаштырылган. Ә хәзер сәхнәгә Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Готов улы Әхмәтовны чакырырга. Рәхмәт итегез. Безнең мәдәният хезмәткәрләренә алган язмышы хокук сакчыларны бүлә бер инде. Бөтен дөнья туарылып ял иткән вакытта аларга һәр чак эшләргә туры килә. Менә бүген сезнең үзегезгә хезмәт күрсәтәләр. Республикабыз халкының менә күп канлы тормышы өчен һәм шул ук вакытта үзебезнең милли традицияларыбызны, гореф-гадәтләребезне, рухи эчтәлегебезне саклау итү өчен сезнең хезмәтегез бик кирәк. Инде менә бу елга кебек туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында бигрәк тә әле менә сезнең дә шул исәптән хезмәтегезнең әҗере булсын дип әйтеп, республикабызның менә бу елын, үзенчәлекле елны, аның һәр көнен туган телләр көне итеп үткәреп, шундый эчтәлекле итү өчен республикабызның президентының хәйр-фатихасы белән хөкүмәтебезнең зур гына карар проекты әзерләнә, 300 грант биреләчәк. Менә шушы елның эчтәлеген матур итеп үткәргән өчен ул 300 грантның 100 аның менә мәдәният учреждениеләре өчен. Туган телдә сөйләштем мин бүген, сүзләремне кат-кат барладым. Үз телемнең нинди матурлыгын, тәмлелеген бүген аңладым. Сабаллыларны котларга юл хәрәкәте иминлеге хезмәткәрләре дә кайтты. Алар безнең заман эшче яшьләр фестивале җиңүчеләре. Хезмәткәрләр алар 13 елны май айында без алардан кастинг үткәреп, бездә биючеләр, җырлаучылар юк иде. Аларны сәхнәгә чыгардык, аннары институт культурадан педагогларны алып әзерләдек. Менә 3-4 елда нәтиҗә күрдегез. Аларны чын мәгънәсендә профессионал артистлар дип саныйбыз. Эшче яшьләрнең безнең заман фестивалендә генә дә 3 тапкыр җиңүгә лаек булганнар. Эшлим. Менә монда килдек бу матур районнарга концерт бирергә. Менә мин белән безнең Евгения тора, безнең командир команды, бу безнең курирует вопросларны, безнең өйләрне бөтен әйбер аның өстендә тора. Без бик шатбыз, что безнең возможностьларны күрсәтергә бирәләр шул концертларда, тегендә монда барабыз, тегендә барабыз. Ул коллективны бергәләтә, бергә дуслашып яшибез. Безнең заман фестивале ул эшләүче яшьләр фестивале була инде. Без анда безнең дәүләт бюджет учреждениесе юл хәрәкәте иминлегеннән 4нче ел катнашабыз. Бу фестивальдә безнең күп номинациялар буенча без санашабыз. Вокал, хореография. Безнең Саба җирлегендә тормышның бик күп яңалыгын өйрәнеп гадәтләнгән. Бүген әле мин шулай авыл районнарында беренче тапкыр күләм мәдәният хезмәткәрләренең һөнәри бәйрәме алдыннан аларны шулай зурлап, аларга яңа бурычлар куеп, авыл мәдәниятенең милли моңыбыз
Урыс традициябезнең шишмә барысында торучылар буларак мәдәният институтының бирдәме шундый активлык белән катнашу бик әһәмиятле, бик кирәк. Менә аннан соң бу хәрәкәт иминлеге фонды менә Рифат Нургалиевич үзләренең үзешчәннәрен алып килгән. Гомумән бу менә халыкның, безнең халкыбызның никадәр талант иясе булуы турында, аның сәләте, көче һәм аның киләчәккә ышаныч өмете турында сөйли торган бик матур бәйрәм булды. Район хезмәткәрләре эшенә шундый югары бәя бирү аларны яңа эшләргә илһамландыра. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында Бөгелмә районында этно-мәдәни маршрут дигән яңа проектны башлап җибәрделәр. Кунакларны һәм төбәктә яшәүчеләрне халык бәйрәмнәре аша төрле милләтләрнең гореф-гадәтләре, йолалары белән таныштырдылар. Бөгелмә районы күп милләтле. Берничә гасыр инде бу төбәктә рус, татар, мордва, башкорт, удмурт, әрмән, грузин, азәрбайҗаннар яши. Район аша федераль трасса, тимер юл уза. Иң мөһиме, төрле милләтләрнең үзара аңлашып, килешеп, бер йодрыкка тупланып яшәүләре. Апрель айында Габдулла Тукайның тууына 135 ел тула. Түгәрәк дата алдыннан Карабаш бистәсенең Наза халык фольклор ансамбле Тукай әкиятләре каһарманнарына багышланган күргәзмә әзерләгән. Монда барысы да диярлек Тукай шигырьләреннән ясалган чыккан образлар. Менә Шүрәле шигыреннән Тукай менә үзе, менә һәрбер шигырендә үзенең образларын төрлечә менә ясаган, шушы күргәзмәдә ясаган осталар төрлечә үзләренә сурәтләргә тырышканнар менә. Карабаш осталары борынгы музыка уен коралы кубызда да уйнарга да өйрәнгәннәр. Башта менә кубызны мин әзрәк кенә әйтеп аңлатып китәм. Ул менә шушылай менә дуга белән эшләнгән матур итеп менә бөгеп, уртасында менә шушылай нәзик кенә чыбык, шушыны сул кул белән тотып, уң кул бармаклар белән чиртәбез. Анда матур итеп шушындый чыңлап, бызылдап, матур итеп тавыш чыга. Уйнап күрсәтәм хәзер. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында Бөгелмә районында этно-мәдәни маршрут дигән яңа проектны башлап җибәрделәр. Кунакларны һәм төбәктә яшәүчеләрне халык бәйрәмнәре аша төрле милләтләрнең гореф-гадәтләре белән таныштыралар. Ел дәвамында күп кенә кызыклы бәйрәмнәр, смотр конкурслар оештырыла. Һәр милләт үзенең гасырлар дәвамында сакланган күркәм традицияләрен хәзерге буыннарга җиткерәчәк. Ханис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары, Бөгелмә районы. Татар кино оешмасы Татарстан мәдәният министрлыгы ярдәме белән Россия төбәкләрендә Татарстан киносы көннәре уздыра. Әлеге чара барышында иҗади очрашулар да планлаштырыла. 25, 26 һәм 27 мартта Уфаның Родина кинотеатрында Мулла, Әпипә һәм Сөмбел фильмнары тәкъдим ителә. Ханты-Манси округында Татарстан киносы көннәре апрельнең 3-ннән 8-нә кадәр узачак. Кагалым, Пакачи, Нижневартовск шәһәрләрендә Сөмбел һәм Әпипә фильмнарын күрсәтәләр. 9-10 апрельдә шушы фильмнарны Омский шәһәрендә карарга мөмкин. 29-30 апрельдә Татарстан киносы көннәре Санкт-Петербургта дәвам итә. Татарстан киносы көннәре туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы уңаеннан оештырыла. Берничә минуттан соң чыгарылышыбызны дәвам итәрбез. Татарстан яңалыкларыннан аерылмагыз. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, шагыйрә, күп кенә җырлар авторы Шәмсия Җиһангировага 70 яшь. Юбилей уңаеннан Мөслим районы мәдәният сараенда иҗат кичәсе узды. Әлеге чарадан хәбәрчебез Мөршидә Җиһанның махсус репортажы. Бар җиһанга сүрән салыр идем.
Мен яратам сені, Müslüm диеп. Сүзен әнә шулай өздереп әйтә торган шагыйрә булып туган ул Шәмсия Җиһангирова. Табигатьтә үк җырлап торган Мөслим җирлегендә иҗади шәхес булмый калу мөмкин түгел дигән нәтиҗә чыгарды Язучылар берлегеннән килгән бер төркем әдипләр. Монда зур шагыйрьләр тумыйча мөмкин түгел. Менә шул зөлфәтләрне ал, наиз гамбарларны, шулай ук олуг язучыбыз Фуат Садариевны, Мөҗәһид Әхмәтҗан. Гүмен монда менә бер шул кадәр зур, олы һәм татар рухы биркелеп торган язучылар, шагыйрьләр туган. Мин дөресен әйткәндә, мин әлбәттә туган ягымнан ваз кичә торган кеше түгел, ләкин беренче тапкыр Мөслимдә тумавыма үкенеч хисе кичердем. Ркаил Зайдулла фикеренчә, Шәмсия Җиһангирова шигъриятендә яктылык, җылылык белән бергә сагыш та, милләт өчен, нәсел нәсәбә өчен, туган як өчен борчылу да бар. Шагыйрәгә шагыйрь биргән бәя кичә барышында кат-кат расланды. Шәмсия апа инде безнең җирлегебезнең бер кояш нуры дип әйтергә кирәк. Чөнки үз сүзе белән дә, үз кыяфәте белән дә, үз иҗаты белән дә әлбәттә инде зур урын алган шәхесләрнең берсе. Шуңа без аның белән горурланабыз, без аны яратабыз һәм инде аның белән бергә киләчәк тормышыбыз бергә күрәбез. Җитәкче, бигрәк тә район башлыгы вазыйфасын башкаручылар арасында иҗат кешеләренең кадерен белүчеләр бик сирәк. Рамил Мунлин шул сирәкләрнең берсе. Әле шушы арада гына якташ язучыларның зурлап бер-бер артлы юбилейлары уздырылды. Шәмсия Җиһангированың гомер бәйрәме шатлыгында алар бергәләп, туган якта, туган туфракта билгеләп үтә. Бәйрәм итүчеләр арасында да барысы да якын үз кеше. Шуңа да һәр кайсы сәхнә түренә чыгып, үз сүзен әйтергә ашкынып тора. Сәлам алып килдек. Ирактан без, туган авылыңнан, Байыктан. Байык авылы мөслимлеләр өчен Шәмсия апа туган өчен генә түгел, ә гомумән үзенчәлекле авыл. Мен Тимир Шарипович Байык турында сүз чыккач, бер мәҗлестә бергә булырга туры килгән иде. Сез мәйтәм, усал Байыкларны усал дип колхоз рәисе итеп билгеләргә ниятләгәч, бармаган булгансыз хезмәт биографиягызның башында дигәч, Байыклармы усал? Алар усал түгел, алар бик акыллы, башкалардан аерылып тора торган аерым бер акыл бар аларда ди. Моны инде мөгаен көнләшеп усал дип әйтәләрдер, чыннан да Байыгыл үзенчәлеклерәк авыл. Әле ул чөнки шиктә тора. Ил шигендә тора дик, суның тегәгендә Башкортстан безгә горур булмыйча, үз хукукыбызны үзебез якламыйча, үз телебезне үзебез сакламыйча һич кенә дә мөмкин түгел, чөнки без шиктә торабыз. Мин Байык авылы кешеләрен бик нык яратам, алар нинди генә булса да алар гаделләр, ихласлар, эшкерсезләр һәм эшләрендә кешегә карата мәкер йөртмәүчеләр. Туган җир бик кадерле, еракларга китсәң әгәр, Шәмсия апага карасаң, шаккатадыр һәр көнне, үзе горур торы шибәр, нәкъ Байык кызы менә. Байыкның һәр яктан үрнәк булуын әдәбиятта авыл профессоры Фуат ага Садриев тәҗипләде. Урманда бүтән әйберләр бар. Җәннәтләр дә бар, бөҗәкләр дә бар, кошлар да бар. Анда исләр дә бар, анда төсләр дә бар, ошанлыклар да бар. Менә Байык кешеләренә шушы төрлелек сеңгән. Шәмсиянең поэзиясе менә шуңа бар. Туган авылы Байыкка әти-әнисенә багышланган шигырьләрен һәр кем үз авылын күзаллап, үз әти-әнисен хәтерләп, йылы-йылы укый. Шәмсия ханымның да нәкъ шул шигырьләрен тыңлаганда күңеле тулды. Нинди генә көчле күренергә тырышсаң да, тормыш булгач күңел тулган чаклар да була шул. Мин дә әнкәм кебек тезеп, салайдым киндер учмаларын, ашамый да йоклап китә идем. Өйгә кайткач, көнне буе арып. Шәмсия Җиһангированың кызы булу белән мин бик бәхетле дип башлады сүзен Гөлназ Җиһангирова сәхнәгә чыккач, ә аннары бер-бер артлы әнисенең шигырьләрен укыды. Сикереп кенә атланыр да иде.
атлары шул аппак буз түгел. Кем беләндер бергә булу әле, ялгыз булмау дигән сүз түгел. Булса булсын атның тик ак күзе. Башка төсләр безгә тиң түгел. Кем беләндер бергә булмау әле, ялгыз булу дигән сүз түгел. Шәмсия апаның шигырьләрендә аклыкка, яктылыкка омтылуы җисеменә генә түгел, исеменә дә бәйле. Әнинең иҗаты чыннан да елата торганда, көлдерә торганда һич кемне битараф калдыра алмый әнинең шигырияте, чөнки ул бөтен кичерешләрен шигъри юлларына сала. Ул эчкерсез, ул гади, ул бик тыйнак кеше. Шул ук вакытта бик көчле, бик горур да күренә бик күп кешегә. Әмма дә ләкин аның тормышы бик тә күп кырлы. Бик күп авырлыклар күргән кеше ул. Бала чагыннан ук үзен ятим хис итеп үсте ул. Әтисен сагынып, моны без аның әсәрләреннән дә бик яхшы беләбез. Урамнарда очыр идем кайшак. Үтеп китәр идең баш иеп. Мин ымсынып, елап кала идем. Әти, әткәй, әткәем диеп. Бер кайчан да язмышымнан зарламыйм. Уйлап карасаң, син бит инде бәхетсез булган диюче дә бар, әллә инде кайгылар күргәнсең диюче дә бар. Аллаһ Тәгалә миңа аларның барысын да сынар өчен һәм җиңгәнемне белгән өчен биргән. Әнкәем дә шулай дип әйтә иде. Мин бит Аллаһ Тәгаләнең яраткан кулы. Ул бит яраткан кулларында гына сынаулар бирә дип әйтә иде, авыр сынаулар дип әйтә иде. Мин шуның белән бәхетле. Иҗат кичәсендә әниле кызлы Җиһангировалар якташларына өр-яңа җырларда бүләк итте. Кичә барышында Бөтендөнья татар конгрессының махсус медале дә тапшырылды. Шәмсия апаның әнисе туган авылыннан килүчеләрнең чыгышы да яшьлек, балачак хатирәләрен яңартты. Кем генә чыгыш ясамасын, Шәмсия апаның шагыйрә булудан тышта талантлары күп булуын җиткерде. Мәктәп елларында олимпиадаларда катнашуында оста тегүче икәнлеген дә белдек. Университет сабакташы Марсель Галиевның шәхси чәч тарашы да булган икән Шәмсия ханым. Аның бик күп һөнәрләре булып чыкты. Мен белмәгән идем башта. Әкрен генә ачылды. Син дип башы парик махрлар ала белмисең, баш катлау булды. Ни үзем алып күрсәтим чәчеңне. Алды, гаҗәп, минем баш бүтән яктан ачылып китте. Мәгълүм булганча, Шәмсия Җиһангированың җырлары да шактый. Ихлас бәйрәм дә җыр белән башланган иде, җыр белән тәмамланды. Нәкъ җырдагыча йылдыздай балкып яшәр вакыт әле Шәмсия Җиһангированың. Ая-үрә алкышлаган якташлары шулай юрады. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов. Бүгенгә сезнең белән саулашам. Исән-имин, сау-сәламәт булыгыз.